адам баласы кечкенә вакытыннан ук туган көн дигән бәйрәмне яратып каршы ала. Аның килүен көннәр санап көтә. Ә менә олыгая баргач, бу бәйрәм күңелләргә шатлык белән бер рәттән моңсулык та өсти торгандыр. Ләкин бу моңсулык артыңа борылып узган юлларыңа карагач юкка чыга. Нәкъ шушындый хисләр бүген хөрмәтле милләттәшебез Насырова Суфия Мирзаҗан кызында биләп алганнардыр. Чөнки ул бүген 70 яшьлек олы юбилейын каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан котлап, аңа җылы теләкләрен апасы Сәгадәт балалары белән, кайын апасы Кәшифә балалары белән, олы кызы Наилә, оныгы Диана тормыш иптәше Руслан, оныкчалары Лина һәм Булат, оныклары Таня һәм Риналь, Тольятти шәһәреннән кызы Алсу, оныгы Тимур, тормыш иптәше Алсу, оныкчасы Рената. Түбән Кама шәһәреннән кызы Ләйсән, балалары Азалия һәм Юлия җиткерәләр. Кадерле әниебез, яраткан әбиебез, сөекле якын сеңелем. Сине ихлас күңелдән, шатлыклы бәйрәмең белән, юбилейең белән котлыйбыз. Син җир йөзендә безнең иң кадерле кеше. Тормыш сынауларын горур итеп, бүген безгә зур терәк, яхшы киңәшче, йортыбызның зур терәге булып яшисең. Син безнең иң яхшы дустыбыз. Һәр вакыт ярдәмгә килүең өчен зур рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Синең шундый эш сөяр булуыңа горурланып, синнән үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Сиңа кырыштай нык сәламәтлек, җан тынычлыгы, күтәренке кәеф, бәхет, шатлык һәм озын гомер телибез. Киләчәктә язмыш пар канатыбызны аермасын. Озак еллар бәхет шатлыкта гомер итәргә язсын. Туган көнең белән, юбилейең белән. Әни ул безнең олы йөрәкле кеше. Өч кызына да тигез итеп сөюен бүләк итә. Барыбызның да вакытында кайгысын да, шатлыгын да чамалап алып, һәр вакыт беренче булып ярдәмгә ашыга. Аның сыман аңлаучан әниләр сирәктер безнеңчә. Үз яшенең биеклегеннән күпне күреп яшәгән кеше буларак, барыбызга да ул тормыш маягы сыман яктыртып килә. Нинди генә эшкә алынмыйк, башлап анардан ризалык сорыйбыз. Ул гел дөрес юл күрсәтүчебез. Әнидән еракта яшәп килгәнгә нык сагынабыз аны. Соңгы вакытта аеруча аның ярдәме миңа кирәк булды, дип дәвам итә хатны Түбән Кама шәһәреннән кызыгыз Ләйсән. Газиз әнием, миңа күрсәткән изгелекләрең өчен әйтеп тә бетергесез рәхмәтләр яусын. Үзем университетта укыганда да һәр вакыт балаларымны карашырга ярдәм иттең. Авыр чакларда киңәш бирәсең, дуга кыласың. Синең дугаларың белән без тыныч, җиңел яшибез. Кунакка шәһәрдән авылга килгәч, синең йөзең һәр вакыт елмаеп тора. Табыннарың тәмле ризыклар белән тулы. Бакчаңда һәр вакыт күп, матур гөлләр чәчәк аталар. Без әтиебезне югалткач, син әни безгә ярдәм иттең. Вакытында җылы сүзең белән юаттың, кирәкле киңәшләрең белән җаннарны дәвалап, алга карап яшәргә дәрт бирдең. Мең рәхмәт барсы өчен. Иң гүзәл безнең әнкәебез, иң матуры ул безнең. Әллә каршы килер өчен берәр сәбәп бар сезнең? Тәмле ризыклары, бигрәк йомшак куллары, сыйпап ала да чәчләрдән юк була борчулары. Әнкәебез, котлы булсын матур гомер бәйрәмен, кабул ит ихлас йөрәктән матур котлау бәйләмен. Теләгебез тик бер генә, гомерең озын булсын. Көн сайын бала оныклар кунакка килеп торсын. Синдәй әнкәйләр бүтән юк икәнен без беләбез. Шуңа күрә нык яратып башыбызны иябез. Шушы матур юбилейең мубарәк булсын иде. 80, 90, 100ләре дә артыннан килсен иде. Хөрмәтле Суфия Мирзаҗановна, юбилейегыз котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә тыңларга чакырабыз. Бәхетле булыгыз. Шаркышылар сыман кайттык әни, бик сагынып
барып синең яныңа, рәхмәтләренең шиге булмас төсле баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда. Гомер йомгагымны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагымны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер юлың үрнәк барыбызга, аккош юлы кебек ак булды, язмыш ачысын күпме таты саңда, изге булды, ул пак булды, изге булды, ул пак булды. Гомер йомгагымны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Ак күңелең, ак яулыгың төсле, туган йортка һаман нурсызсың. Намазлыгың әнкәй җәннәтләргә, изге юллар булып сузылсын, изге юллар булып сузылсын. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа.